Devam etәбез. 28 декабрь көнне Иске Мастяк авылында гомер кичерүче Агрусевлар гаиләсенең өй ишеген матур бәйрәм каккан. Рәшит Зарифович һәм Илмира Туктаровнаның бергә гомер итүләренә 25 ел тулган. Көмеш туйлары белән ихластан котлап, иң изге теләкләрен Зайнетдиновлар, Фәрит, Римма, Ильяс, Инҗи, Алмаз, Агрусева Ләйсән, Курмакаевлар, Иршат, Регина, Ленар, Динар җиткерәләр. Мастяк һәм Казан шәһәреннән килгән котлау хатында мондый юллар бар. Кеше бу дөньяга бәхетле булу өчен туа. Ә бәхетле булу өчен һәркемнең якты гаилә учагы дөрләп янырга тиеш. Гомер буена яшьлек мәхәббәтләрен сүндерми саклаган. Ак чәчәкле картлык көннәренә кадәр бер-берсенә тугры калып, бер-берсен хөрмәт итеп, синнән башка миңа тормыш юк дип яшәгән гаиләләргә кемнәр генә сокланмый икән. Ә мондый бәхеткә ирешү һәркемнең үз кулында. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык. Безнең кадерлеләребез, әтиебез, әниебез, чын күңелебездән сезне тәбрик итәбез. Гомер бәйрәмегез, көмеш туегыз белән. Сау сәламәт безнең әтиебез дә, әниебез дә диеп, һәр чак сөенеп, сезнең яныгызга киләбез. Ничек сиздермичә оша көннәр, күпме вакыт узып киткән бит. Иңнәренә еллар таяндырып, көмеш туйда килеп җиткән бит. Җитәкләде сезне саф мәхәббәт, олы хөрмәт, тату, зур хезмәт. Кешеләргә үрнәк була белеп, яши алгач тагын ни кирәк? Бар килгәнсез. Сезгә карап сокланабыз. Һәммәбез дә сезнең өчен шатланабыз. Яшәгез сез бер-берегезне яратып, бу җиһанга сөю нуры таратып. Яраткан, кадерле кешеләребез. Сез безнең бар яктан да өлгеләребез. 5 балагызны тәрбияләп үстереп, 6 оныгыгызга әби-бабай булып, бүген дә бик матур яшәп киләсез. Безнең өчен иң кадерле, газизлардан газиз булган әткәй һәм әнкәй. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме күңел тынычлыгы, бәхетле тормыш һәм кырыштай саулык, сәламәтлек. Тормышыбызга ямь истәп, авырмы яшәвегезне, озын гомер итүегезне телибез. Безне, балаларыгызны үстереп, олы тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Киләчәктә дә безнең һәм шулай ук оныкларыгызның да игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Барысы өчен дә мең рәхмәт әткәй. Әти-әнигә булган рәхмәт сүзен алыштырмас бер нинди бүләктә. Авырмыйча әти-әни гомер кичерегез. Балаларыгыз шушы теләктә. Өйдә булган тынычлык һәм бәхет күп өлеше хатын өлеше. Ә балалар әйтсәң, әйтмәсәң дә гаиләнең күңел көзгесе. Әти-әни, яшәгез сез, яшәвегез безнең хакка. Күңелдәге олы сөю, якты уйлар сезнең хакта. Әти-әни, яшәгез сез, авырлыклар күрмичә, тормыш юлларыгыз үтсен кайгы җиле тимичә. Сөекле әбекәй һәм бабакай, парак кошлар кебек яшәгез сез. Бирешмәгез килгән картлыкка, киләчәгегез тагы да матур булсын һәм күмелсен бәхет, шатлыкка. 25 ел бергә гомер иттегез, тормыш юлларын бергә үттегез, авырлыкларны җиңә-җиңә ошбу көнгә килеп җиттегез. Нинди матур, күркәм туй, көмеш туй, бәрәкәтле олык туй. 25 ел гомер итеп алган сәгадәтле өлеш бу. Исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, зур уңышлар юлдаш булсыннар. Каршыларга язсын алтын туйны. Алда әле юбилей бар, алда әле зур туйлар бар. Кадерле Рәшит Зарифович һәм Илмира Туктаровна, әлеге туегыз алтын һәм бриллиант туй белән алмашынсын. Бәйрәмегез котлы һәм мубарәк, ә табыныгыз гел тулы һәм түгәрәк булсын. Алдагы җыр сезнең өчен генә яңгырый.
атланыплар тип